ВДНХ дегеннен ВДНХ гармон белән барган бар. Тапкыр барган бар, бер 4 тапкыр. Ковид вакытында да бардык. Охранадан барып сорадык, жарыймы ВДНХ боюнча? Ни в коем случае. Без качып, тегеннән итеп, теге барыбер үзебездә ВДНХда икәнлекне күрсәтеп, гармоннар белән җырлап диеп кайттык. Ия. Анарсын тагы берсесендә ни? Урыслар ни булды? Фестивале булды. Безне чакырдылар. Менә минем шундай күп кешеләрем бар. Чакыралар. Бәттәнесе кызыл киемнән малай ВДНХда тегенеләр инде, урыслар. Нишләп алар красный киемдән киләләр, белмим, аңламыйм. Анда бит урыс кына түгел. Битис кызыл ике-бер яшел без. Игән гармоннан безне прямо шундай алга куялар. Ого. Ия. Менә Елецка бардык, әмма шулай ук бәттәнесе кызыл киемнән. Бер шундай урам тутырып кызыл кием белән баралар. Урыс кына түгел бит инде алар. Без 2 яшел. Опять беренче урынга безне куйдылар. Менә ВДНХда ничек дип әйтим, татарларны күпме таптык шунда. Без гармон белән булгач килеп, безнең җанна бер шундай әйләндереп алдылар безне, татарча җырлап тордык.